Хәерле көннәр, дуслар. Изге Рамазан айлары белән. 8 март әле бетмәде. Шафранга кереп хәзер әниемнең сеңелесен Гөлсин апаны котлап китәм хәзер. Ул бердән бер генә торып калды. Алдык продуктлар, мул иттереп. Күптән күргән юк. Кереп чыгабыз хәзер. Без килеп җиттек. Гөлсин апаны күрдек. Өйдә микән, юк микән? Шунда торып яталар алар. Ага, апа себергән. Кузева, привет! Да ну мысың, что ли? Э, инәем кебек ятып тора инде ул. Гөлсем апам. Сине 8 март белән. Ничә да? Нәрсә булды? Без нидән, Миякәдән концерттан килеп ятабыз. Үзегезнең хәлләр. Ничә бер килеп Аяк хәзер минем инде 10 елдан бирле кырда дигән нәрсә юк. Үзе әни, әни дә аяк белән бит инде. Әйе. Ә куя? Ә, сәлам. Әллә. Бөркей. Килдем әле менә кунакка. Молодец. Молодец. Ә, Ух, мин яз, карточка яз, төшерәмен, балакаем. Минем әниемнең сеңлесе. Яулыкны хотя бы әйбәтләп Бердән бер. куйым әле. Менә дигәнсең. Түгелдер. Менә дигәнсең әле. Сүз юк. Ничексең хәлләрең? Шулай. Кызлар, кызлар куя. Кызлар эштә. Ну, понял. Шуннан йөрәктә бит операция бит инде аның. Ай, ай, ай. Арысы давление каждый день 200 грамм. 200 грамм. Әле сиңа ничә 80 тулдың? Бер була, бер булды инде. 81 булды уже. Бер булды. Ай, субханалла. Бер булды, икегә киттем инде менә. Мин э, Алла бирсә, җәй көне э, киләм әле ни белән, мин әзрәк әни турында Ниләр әзерләрсең? Сезнең менә ничек үскәнегезне, бер интервью эшләргә, именно берәр передача эшләргә үземнең каналда. Шуна Рәхилә апа белән сөйләшеп, Рәхилә апа да беләдер әле анда. Рәхилә апаң бит инде миннән күбрәк беләдер. Ай, ай, шуларны бит итеп, Алла бирсә. Фәниснең әтәсе, Миңнулланың әтәсе, Мидхәтнең инәсе, Уфа, Инәй, Минҗиян апа. Ничә, җиде булдым, алты булдым, саный табып. Ана шундыйлар. Ниләр, ана шул Свердловскийдагылар, Минулалар белән бер йортта яшәделәр әле алар. Ну, бер хәтереңә төшкәләгәндә нитәрсең, мин җәй көне вакыт булганда, матур Ирина белән анда икәү килеп йөрештереп чыгар.